Бөтен халкыбыз кебек үк татар әдәбияты да бу сугышта солдат булды, көрәшче булды, әдәбиятыбыз окопларда булды. Бездә сугыш башланганда 53 язучы рәсми рәвештә исәпләнә иде Татарстан Язучылар союзында. Шуларның 35-е сугышка китте. Һәм әле әгъза булып тормаган язучылардан бик актив язалар иде, ләкин әле теге рәсмиләштерелеп кенә өлгермәгән иде. 123 язучыбыз, каләмдәшебез сугышта катнашты. Һәм шул 123 тән 35-е кире кайтмады. Әйе. 34-е аның татар милләтеннән булган язучылар, берсе рус милләтеннән. Ә фронт газеталарында эшләү ул инде сугыш кырында булу дигән сүз. Бигрәк тә хәбәрче булу. Фатих Кәрим сугыш вакытында 115 тән артык шигырь яза. Ә шигырьләре нинди? Һәрберсе югары сәнгать дәрәҗәсендә. Аннан соң сигез поэма яза ул. Сигез поэма! Гражданнар сугышы елларында Фәтхи Бурнаш сигез поэма язган. Менә сугыш чорында аны Фатих Кәрим кабатлады. Нинди генә әсәрләр шулай. Әйе, Кыңгыраулы яшел гармуны ни тора, Пионерка Гөлчәчәккә хат һәм башкалар. Алар безнең кешеләрнең аңында йөри. Ике повесть яза. Сугыш шартларында разведчик язмалары һәм Язгы төндә. Һәм бик уникаль тагын бер әсәре бар, Шакир Шигаев дигән драма әсәре яза. Бу сугыш чорында фронтның үзендә язылган бердәнбер драма әсәре. Иң кызыклы экспонатларның берсе, менә монсысы, күтәрергә авыр, бу макет кына, ППШ дигән әйбер ул. Гармуныбыз, Саратский яшел гармун, яшел булмады инде, көмеш кыңгыраулары, шул көмеш кыңгырауларның кичке яңгыраулары әллә нишләтә күңелне. Үксеп елыйсы килә, җылау егет эшемени, эх, бер җырлыйсы килә. Менә мондый гармуннар, алар инде фронтта, безнең кем уйный белгән гармунда, алар фронтта йөреп кайтканнардыр. Фотографияләр, фронтта төшерелгән фотографияләр, алар менә шушы фотоаппарат аркылы төшерелгән. Һәм безнең бик кызыклы фото, бүген генә килеп керде әле менә бу безнең күргәзмәгә, госпиталь. Гармунга кушылып җырлый госпиталь җегетләре. Менә монда госпиталь җегетләре дә шушы фотографиядә күрсәтергә була.